Кызганычка каршы дип әйтсәм дә дөрес булыр. Тамашачыга хәзер күбрәк җиңел җырлар кирәк. Бик уйлыйсы килми, мәгънәгә төшенеп, тирәнтен ничектер уйланасы килми. Тамашачының гомумән гел менә сикереп бии торган булса, эх, диеп индәйме. Шуңа күп процент менә тамашачыга шул җитә дә кала инде. Ну, мин моны бик дөрес дип әйтмәс идем, кызганычка каршы дип әйтер идем инде. Чөнки барыбер инде завыклык, мәгънә җырда, ниндидер фикер барыбер кирәк дип уйлыйм. Менә инде урысча әйткәндә ничектер тенденция шундый юнәлеш соңгы елларда тыңлаучы, тамашачы күбрәк сайлый җиңел җырларны. Популяр булып тора алмый инде. Менә бигрәк тә ул җиңел җырлар дип сөйлибез бит инде, такмаклар, алар зак яшәүчән түгел инде, дөресен әйтергә кирәк.